Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Олсын Риева, исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Рәхмәт сезгә, ватан сакчылары. Елхавайда ватанны саклаучылар елына старт берилде. Экранында юбкаңына biz аны күрсәтеп тормадык, инде бүтәнчә ничек язып күрсәтәбез. Сыерчыкларыбыз юк, сандугачларыбыз киткән. Корлы буранлы ярыш. Әлмәттә кар машиналарында кросс буенча Россия кубогы узды. Огромное количество, соответственно, пилотов и достаточно таких интересных людей выступают, показывают профессиональное свое, соответственно, вождение на снегоходе. Авылша кышкы сабантуй. Яңа Кәшер авылында 55-нче юбилейлы спартакиада узды. Спартакиаданың шарты авыл халкыны спортка җәлеп итәргә, спортны үстерү, спорт белән шөгыльләнүче кешеләр санын арттыру. Ознакайда җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан тыл ветераннарына юбилей медальләре тапшырылды. Чара шәһәрнең 10-6 балалар бакчасында үткәрелеп, анда район җитәкчелеге, мәгариф идарәсе вәкилләре, ветераннар советы катнашты. Бүген Ознакай районында 202 тыл ветераны яши, шуларның 14-те мәгариф ветераннары. Алар арасында Наилә Хәмидуллина да бар. Аның хезмәт юлы 47 елны тәшкил итә. Бик күп ел баштан бик күп түгел, менә бу сугышлар беткәч, бигери уже таматка монда күчкәч Ознакайга күбәйде балалар. Бик күбәйде. 25-тән артайды. Бик авыр иде эшләгән кешеләргә. Бәйрәмгә аның белән бергә Ознакайның 7-нче Чулпан балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән Кадрия апа Шакирова һәм пешекче булып хезмәт куйган Флүрә апа Миңнегалиева да чакырылы иде. Бүләкләү тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Домир Гыйләҗев, мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева, район ветераннар советы рәисе Миләүшә Рәшитова, мәгариф бүлеге ветераннар советы рәисе Наилә Шәяхмәтова катнашып, ветераннарга җиңүне якынайтуда үзләреннән зур өлеш кертеп, тормыш авырлыкларын җилкәләрендә күтәргәннәре өчен, сугыштан соңгы елларда балалар тәрбияләүгә куйган хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Siz bizning апаларыбыз менә шушы җиңүне якынайткан, җиңү өчен хезмәт иткән кешеләр бит инде сез. Ялны белмичә, көнне белмичә, төнне белмичә эшләгәнсез дә эшләгәнсез. Безнең ветераннарыбыз менә аларның сафлары әзәя бара. Ләкин әле алар үзләренең көчләрендә, аяк акылларында, үзләренең шундый зиһенне булулары белән үткәнне, үзләренең эшләрен, хезмәтләрен шул кадәр яратып, төгәл итеп, җиренә җиткереп, горурланып бүгенге көндә дә безгә менә шушы балаларга аңлатып сөйли беләләр. Алар инде һәр вакытта да рәхмәтле, алар юкны да күрә беләләр. Юкка да рәхмәт әйтеп, булганга, шушындый матур заманга һәр вакыт сокланып яши беләләр. Тыл ветераннарына җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан юбилей медале, чәчәк бәйләмнәре тапшырылды. Бакча балалары кунакларга саф татар телендә матур чыгышларын бүләк иттеләр. Әбием белән бакчада утырдык без күп җиләк, унышларын, җиләкләрне җыярбыз чиләк-чиләк. Еллар узган сайын ветераннар сафы сирәгәя, аларга рәхмәт сүзләрен әйтергә онытмыйк. Илмир Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Елхавой белән Түбән Абдул халкы исә авыл клубында бер юлы 3 истәлекле датаны берләштергән чараны күзәтте. Ватанны саклаучылар көне, Әфганстаннан совет гаскәрләрен чыгару һәм халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан оештырылган концерт программасының максаты авылдашларны берләштерү, авылдан читтә яшәүчеләргә дә очрашу мөмкинлеге бирү. Бәйрәмдә Ләйсән Галиева булып кайтты. Шара Халидә Шайхулова җитәкчелегендә балалар катнашы белән төшерелгән фильмнан башланып китте. Барлык халыкның игътибары хәзерге минутларда экраннарга төбәлгән.
Жеңінің 80 елығы оңайынан түшірілген қысқа метражлы фильм еш кинематографистларының 3 ойлы кейірімкі үш нәтижесі. Оның асылында Ғабділхей Сабитовның үшін дәфтер әсәрім. Шунысы қызық, әсәрді вақиғалар яз күні баруына қарамастан түшірулер күзін узған. Узған елдің ирте язны хәтерләткән аяз күзгі күні балаларға кереклі атмосфераны тутырырға мөмкинлек берген. Bir okучым андыга бик ыста. Апам мин талпысыйы күрдем. Ап килеп биремәлде алып килде 3 ел элек. Аның береләре тәрәзә төбенә кыйылып төшкәни. Кинога, фильмга кирәкте дә без аны титан клей белән ботакларга яңадан ябыштырып, язны күрсәтер өчен менә экран алдында юкка гына без аны күрсәтеп тормадык инде бүтәнчә ничек язны күрсәтәбез. Сыерчыкларыбыз юк, сандугачыларыбыз киткән. Премьерадан соң концерт программасы. Тамашачылар арасында Әфганстанда һәм Чечняда хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, шулай ук хәзер махсус операцияләрдә катнашкан 11 ир-егетнең якыннары шәһид киткәннәрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Түбән Абдулда яшәүчесе Марсель Шайхетдинов Чечен сугышының 2нче кампаниясенә эләгә. Анда ул 80-дән артык хезмәттәшен югалта. Инде 25 ел узса да, барысы да истә ди ул. Кемнәр вафат булып калган малайлар да безнең өчен шатланып, безне шулай хөрмәт иткән өчен хәер-дәгада дип уйлыйм. Һәрбер бездә шул хәер-дәгада калык инде. Бәйрәм чарасына 95 яшын тутыручы Вәсилә Хәсәншина да килгән. Күп санлы медальләр белән бүләкләнгән хезмәт ветераны авыр тормыш юлы узган. 5 баласыннан 2 улы калган. Колхозда эшләп депутатта булган. Яшь чагында ирләр белән беррәттән урман кискән, таш чыгарган. Сугышлар булмасын, эремгә калмагыз, Илаһым Раббым. Янтыдан сулсын, дөган белән яшәгез. Дөганы да калдырмагыз, мәдәтләрне дә калдырмагыз барсында. Бөтенсез эшләгез. Вәсилә әби җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан юбилей медале белән бүләкләнде. Бүген Елхавайда тыл хезмәтчәннәре, балачаклары бөек ватан сугышы елларына туры килгән буынга карата да зур эш башкарыла. Социаль яклау идарәсенең 7 хезмәткәре 50 кешегә хезмәт күрсәтә. Араларында тыл ветераннарыннан тыш сәламәтлек мөмкинлекләре чикле кешеләр, ялгыз пенсионерлар да бар. Һәр вакыт алар белән очрашып торабыз, аларны түгәрәк юбилейларын, бергәләшеп туган көннәрен үткәреп киләбез. Һәрбер йортка барып, клубыбыздан килгәнчә ярдәм кулын күрсәтеп киләбез. Бүләкләр белән аларга хәзер күп бүләкләр кирәкми, алар белән очрашу кирәк. Чара тәмле чәй белән зур табын артында дәвам итте. Тарих битләреннән 1945 елның 25 феврале Бөек Ватан сугышының 1345 көне. СССР Югары Советы Президиумы 3 Украина фронтының 420 истребитель танкка каршы артиллерия бригадасының 1963 полкының 30 взводы командиры кіші техник лейтенант Сергей Ермолаевка үлгәннән соң Советлар Союзы геройы исемен бирү турында указ кабул итә. Ул 1945 елның 11 январында дошман танкын шартлата һәм үзе халак була. СССР Халык комиссариатлары Советының бертөкле культуралар ырлыкчылыгының яхшырту турында карары басылып чыга. Анда колхоз һәм совхозларда сортлы чәчүлекләрне торгызу һәм киңәйтү буенча чаралар билгеләнә. Әлеге фәрман халыкның тыныч тормышка өметен арттыра торган карарларның берсе. Бөек җиңүгә 74 көн кала. Узган ял көннәрендә Әлмәт районы Яңакәшер авылында 55-нче юбилейлы Спартакиада узды. Әлеге чарада 6 яшьтән алып 70 яшькә хәтле теләге булган һәрбер авыл кешесе армрестлинг, гир спорты, шахмат һәм шашкалар, аркан тарту һәм ГТО уеннарында көч сынаша алды. Бәйрәмдә хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанова да булып кайтты. Авыл халкы әлеге бәйрәмне кышкы сабан туй дип атый. Чыннан да ул сабан туйны хәтерләтә дә. Әлеге чара күптән көтелгән спорт ярышлары гына түгел, очрашу һәм җылы истәлекләр бәйрәме дә. Быел авыл спартакиадасы финал ярышларында 11 авыл вәкилләрен җыйды. Аларны кунакчыл Яңакәшер җирлеге каршы алды. Без авыл җирлеге халкы бүгенге көндә шушы бәйрәмне сезгә тәкъдим итеп, сезгә телибез. Бүгенге ярышта зур уңышларга ирешергә.
Барлык Яңа Кәшир авылында беренче спартакиада үткән. Бүген дә нәкъ шушы урында Яңа Кәшир авылы халкы арасында, барлык Әлмәт районы авыллары халкы арасында спартакиада үтә. Авыл халкы шушы бәйрәмгә җыелып, үзләренең матур уеннарын күрсәтәләр. Спортчылар белән тулган спортзаллар авыл җирлегендә дә спорт сөючеләр шактый икәнлегенең ачык дәлиле. Спартакиада кысаларында спортчылар төрле дисциплиналарда көч сынашты. Бу шахмат, шашка, армрестлинг, гер күтәрү, аркан тарту һәм ГТО нормаларын тапшыру. Быел бу спартакиада Кәшир авылында үтә. Моңынча 3 ел без Абдрахман авылында үткәргәнек. Спартакиаданың шарты авыл халкыны спортка җәлеп итәргә, спортны үстерү, спорт белән шөгыльләнүче кешеләр санын арттыру. Кышкы спартакиадага бәйрәм төсе өстәп, мәктәп территориясендә кунакларны атларда йөртүдә каралган. Аларны авылның актив яшәүчеләре оештырган. Бу спартакиадага килгәндә бу бик кызыклы, мавыктагыч җыелыш дисәм дә була. Ни өчен дигәндә, бу бер көнне бөтен авылны берләштереп, бер-берең белән дуслашып, бер-берең белән сөйләшеп, аялашып үткәрү бик матур әйбәт. Атларда йөреп кайтканнарны саф һавада пешкән бутка белән сыйладылар. Кыр кухнясы оештыруда да Яңа Кәшир авылы халкы активлыгын күрсәтте. Без бүгенге көндә полевая кухняны оештырдык. Безнең кызлар белән килгән кунакларны бутка белән, тәмле чәй белән, икмәк белән сыйлыйбыз. Аллага шөкер, менә көн суык булуга карамастан, кунакларыбыз күп килгән, без алар өчен бик шат. Алсу Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңа вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы Актүбә бистәсендә дә кышкы авыл яшьләре спартакиадасы узды. Әлеге чара районның почетлы гражданины Татарстан Республикасының торак коммуналь хуҗалыгына атказанган хезмәткәре Расих Шакуров истәлегенә багышланды. 14нче ярышлар спортның 15 төре буенча үткәрелеп, аның сайлап алу турлары алдан ай дәвамында узды. Финал уеннарында Актүбә бистәсенең һәм авыл җирлекләреннән барлыгы 27 команда көч сынашты. Спорт бәйрәменең тантаналы өлешендә район башлыгы урынбасары Роза Галиева барлык катнашучыларны сәламләп, ир-егетләрне ватанны саклаучылар бәйрәме белән тәбрикләде. Район үсешендә зур өлеш керткән алдынгыларга, җирлек активистларына дәрәҗәле бүләкләр тапшырылды. Спартакиада утын тантаналы шартларда кабызгач, төрле мәйданчыкларда ярышлар старт алды. Волейболның финал уенында Актүбә һәм Туйка авыллары командалары көч сынашып, нәтиҗәдә туйкәлеләр җиңү яулады. Безнең Актүбә командасы тоже көчле команда. Бик каты елда без алар белән финалда. Шуңа көчле уенчылар булгач, безгә дә шулай күңелле алар белән бергә капма-каршы уйнарга. Агач кисүчеләр ярышында да кызу булды. Без бу чарада менә 14нче ел катнашабыз инде менә үзебезнең напарник белән, Илдар белән. Ел сайын теләп киләбез. Әгерҗелеләр монда беренчелекне бирмәде. Әлкәй командасы икенче, Әсәйлеләр өченче булды. Спартакиада ярышларының иң кызган мәле әлеге вакытта без көрәшне күзәтәбез. Һәм келәмдә әлеге минутларда Сарлы һәм Әлкәй авылы егетләре бил алыша. Район башлыгы Марсель Шайдуллин чараны югары дәрәҗәдә әзерләгән өчен Актүбә бистәсе халкына җирлек башлыгы Александр Севастьяновка рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ел сайын без инде бер авылда, бер шушы Актүбә бистәсендә үткәрәбез шундый ярышлар. Бу инде авыл яшьләре спартакиадасы менә 14нче мәртәбә 15 төр буенча төрле ярышлар үтә һәм финал инде бүген Актүбәдә күреп торасыз, ничек монда Сабантуй кебек. Хоккей беренчелегендә Тымытык җирлеге командасы Актүбәлеләргә оттырып икенче урынга чыкты. Кул көрәшендә 80 килограммга кадәр авырлыкта Шимадур авылыннан Евгений Матвеев чемпион. 80 килограммнан өсте авырлыкта һәр елдагыча Тымытык авылы командасыннан Рәлиф Мирзакаевка тиңнәр булмады. Карамалы авыл җирлегеннән Наил Мутыйгуллин икенче булды. Кул көрәше инде ул безнең родной инде, һәр вакытта да безнең инде кул көрәше беренче урында булырга тиеш дип без сүзне алып барабыз инде. Менә бүген дә катнаштык. Бер кызыбыз беренче, бер җегетебез
үшінші, мен екінші қалдым енді. Шашка, шахмат, мылтыктан ату ярышларында яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә активлык күрсәтте. Иң кызыклы ярышларның берсе аркан тартышу булгандыр. Монда иң көчлеләр Мәлбагыш авылы егетләре. Без инде канат буенча хәзер 2нче ел шушы Спартакиадада чемпион булабыз. Бу дәрәҗәне без төшермәскә, менә шушы җегетләр белән берлектә, бергәләшеп, елда әзерлек безнең инде сәнәк, көрәк, шул хуҗалыкта. Актүбә бистәсе һәм Әгерҗе авылы командалары бүгенге бәйгедә лаеклы беренче урынны яулады. Алар төп бүләк 1 миллион сум иясе булдылар. Икенче урында Тымытык авылы, Мәлбагыш авылы командасы 3нче урынга чыкты. Призлы урыннарга акчалата сертификат, шәхси җиңүләр яулаучыларга бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Сен сау булыгыз.